Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Соңгы сессия. 5 ел, 5 ай 5 көн кебек үтеп киткән кебек тоела. Татарстан парламентының 5-нче чакырылышының соңгы утырышында депутатлар нинди карар кабул итте һәм соңгы 5 елга нинди нәтиҗә ясады. Айза Шаймарданов. Казанның Мамадыш трактында транспорт хәрәкәте үзгәрде. Көтелмәгән үзгәрешне автомобильчеләр ничек кабул итте? Уңайлыклары һәм тискәре яклары турында Руслан Хуснулдинов. Матур ялның сирре ниде? Бөтенләй бер шей, ышанмый бер юк монда. Совет чорында төзелгән балалар лагерьларын нинди үзгәрешләр көтә? Бу хакта Алия Хәйретдинова. 100 ел элеккегене 100 ел киләчәккә. Бу әле әзрәк эксперименталь проекты. 19-нчы гасыр ахыры, 20-нчы гасыр башы киләрен цифрлаштырдылар. Татар музыкасының ничек заманчалаштырылганын Рания Абдрахманова күреп кайтты. Татарстан Дәүләт Советы бүген 5-нче чакырылышны йомгаклады. Парламентның әлеге составта соңгы сессиясе узды. Аның эшенә Татарстан президенты да югары бәя бирде. Кемнең нинди партиядә булуына карамастан депутатлар республика өчен эшләде диде ул. 5 ел эчендә 561 канун кабул ителгән, нәкъ әлеге законнар Татарстан халкының яшәү дәрәҗәсен арттырырга ярдәм итте. Депутатларда нинди хис кичерешләре? Парламенттан Айза Шаймарданов материалы. Парламент утырышы алдыннан ук депутатларны визит Татарстан дип аталган күргәзмә каршы алды. Республика һәм татар бизәкләре белән ясалган киемнәр, сувенирлар депутатлар игътибар белән карады, ләкин алда тагын да кызыграк утырыш көтә иде. Дәүләт Советының 5-нче чакырылышын йомгаклау беренче итеп парламент эшенә Рөстәм Миннеханов югары бәясен бирде. Ваш опыт, ваши знания любого из вас, они очень нужны республике. Какого бы мы принадлежности не были, партийные, значит, Единая Россия, коммунисты. Наша задача одна. В принципе, каждый из нас должен стараться сделать что-то лучшее для нашей территории, для нашей республики, для нашей страны. Соңгы 5 елда республика өчен җиңел булмады. Парламентка иң җаваплы вазифалар бирелде. Авторитетный президент, сильный парламент, эффективное правительство. Нәкъ шушы формулага нигезләнеп эшләдек ди Фәрит Мөхәммәтшин үз хисабында беренче итеп татар теле белән бәйле вазгыятькә туктала. Помогала прокуратура очень сильно по указанию прокуратуры России в этом деле. Я бы ее не считал весьма положительным делом. Аккуратно выравниваем сейчас это дело, выруливаем. Мы эту задачу будем реализовывать в Татарстане по инициативе первого президента нашей республики Ментимира Шариповича уже начиная с этого года. Прокуратура, надеюсь, поймет, что это крайне важная задача. Прокуратура адресына Мөхәммәтшин башка мессенджда юлый. Киләсе елда җанисәп булачак. Халык санын алганда прокурорлар чама белән эшләргә тиеш. Предложение Тишкова, коллеги Валерия Александровича, переписывать муж татарин, жена русская, там наоборот, дважды подписывать, трижды заверять. Мы начнем раскалывать наши семьи. Уже до этого дойдем, наверное, переписью. Боюсь, что, но мы свои предложения передали туда. Если еще прокуратуре поручат этим делом заниматься, сложно будет. Барлыгы 561 канун кабул итү зур тәҗрибә сорый. Социаль тормыш та яхшырды. Соңгы 5 елда социаль ипотека программасы буенча 35 меңгә якын фатир тапшырылган. 4 мең ярым йорт, 711 мәктәп, балалар бакчасы төзекләндерелгән. Соңгы вакытта депутатлар ил күләм проектларга да тотынды. Үзебезнең сайлаучылар белән элемтәләребезне ныгыттык. Бергә законнар язабыз дигән яңа инициатива белән чыгып, без хәзер халык белән сайлаучылар белән элемтәне гая. Парламент фойесында мөхит бүген башка иде, депутатлар өчен соңгы утырышчыннан да соңгысы булуы бар. Алда бит сайлаулар, ягъни билгесезлек. Бүген бер коллегабыз солдат дембилгә киткәндә менә нинди хисләр була, аның безнең дип хисләребез шундый дип әйтте, чынлап та шундыйрак. 4+га без тартабыз дип уйлыйм. Әле менә 5-кә әлбәттә һәрвакыт омтылдырга кирәк. Без Россия җитәкчелегенә дә бу тел мәсьәләсендә кат-кат мөрәҗәгать иттек. Без әйткәнчә кулдан килгәннең барысын да эшләргә тырыштык. Әмма ләкин бездән ятырмаган нәрсәләр бик күп бу дөньяда. Күп кандидатлар, үзләрен чыгышлар, җитәкчеләр, татарстанда башкаралар. Бу әлбәттә куанычлы. Дәүләт Советына нәтиҗә ясалды, ләкин көн тәртибендә шактый мәсьәләләр тора.
айда депутатлар шүп яндыру заводы буенча референдумны кире какты. Моңа коммунистлар каршы чыкты. Это абсурдные совершенно претензии, и если отклоняются, так хотя бы юристам сказали, проработайте эти вопросы. Нәтиҗәдә референдум мәсьәләсе сәяси бәхәскә үрелә. Понимаю, что ваше выступление в данном случае ориентировано на другую цель, поскольку идет хорошая предвыборная кампания, и сегодня надо заявить себя. Тагын бер мәсьәлә, депутатлар республикада бакчачы көнен билгеләде. Ул сентябрьнең 1-нче шимбәсендә булачак. Бакчачылар хукукын яклап, депутатлар Россия Дәүләт Думасы рәисе Вячеслав Володинга мөрәҗәгать юллый. Бакчачылар әле 2 ел дәвамында лицензиясе җир асты сулары белән куллануны сорады. Думадан җавап күрәмсең, парламентның инде яңа составына карарга туры киләчәк. Бу Татарстан Дәүләт Советы 5-нче чакырылышының соңгы сессия утырышы иде, ләкин моңа карап парламент эше тукталмый. Депутатларның статусы әле киләсе Дәүләт Советы сайлауына кадәр сакланачак. Айдар Шаймарданов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Яшьлек тора комплексының 4 йорты ел ахырына куллануга тапшырылырга тиеш, алданган өлешләп түләүчеләр проблемасы республика җитәкчелеге контролендә, олар үй туен әле 3 ел элек үткәргә тиеш булды. Квадрат метрларына Россия гаиләсе өчен торак дип аталган дәүләт программасы буенча алырга өметләнәләр. Әлегә алар фатирсыз, йортта газда, утта, суда юк, подрядчы компания җитәкчесе кулга алынган. Тораклар кайчан әзер булыр? Мәсьәләгә Лилия Галимова ачыклык кертте. Мы следим за этой ситуацией. Без бу мәсьәләне күзәтеп торабыз. Намуссыз төзүчеләрдән зыян күрүчеләргә ярдәм күрсәтүче Республика фонды белән берлектә хәзер 4 йортны төзеп бетерүче оештырылган. 1-нче, 2-нче, 3-нче һәм 4-нче йортлар югары дәрәҗәдә әзерлектә. Аларны бу ел ахырына кадәр кулланышка тапшыру бурычы тора. Республика бюджеты хисабына инженер челтәрләрен төзү тәртибе расланган. Укытучылар баланы 10-нчы сыйныфка күчмәскә үгетли яки 1-нче сыйныфка кабул итми. Татарстанлыларның зорлары буенча прокуратура мәктәпләрне тикшерә башлады. Әтә-ниләр сүзләренчә, уку йорты җитәкчелеге начар укучыларны төшереп калдыру максатыннан шәхси әңгәмәләр үткәргәндә 10-нчы, 11-нче сыйныфта укудан баш тартырга өнди икән. Зорланулар буенча беренчелектә Казан, Алабуга һәм Чаллы шәһәрләре. Бу мәсьәләгә карата үз фикерен бүген Лилия Галимова белдерде. Позиция Кремля в части получения образования. Бу мәсьәләдә Кремльнең фикере бар. Һәркемнең 1-дән 11-нче сыйныфка хәтле белем алырга хукукы бар һәм бу хукуклар берсүзсез сакланырга тиеш. Әгәр инде шундый очраклар килеп чыга икән, Мәгариф һәм фән министрлыгында кайнар линия эшли. Анда һәр очракны өйрәнделәр, мөрәҗәгать кабул ителгән муниципалитетлар белән дә элемтәгә чыктылар. Бүгенгә барлык сораулар укучылар файдасына хәл ителде. Кемнәрдер җаваплылыкка тартылачакмы, юкмы, гомумән хукук бузу булганмы, моны прокуратура тикшерүеннән соң гына әйтеп була. Укучылар бердәм дәүләт имтиханын начар тапшырганга кем гаепле? Бүген журналистлар Казан Кремле вәкиленә шундый сорауда бирде. Исегезгә төшерәбез, Чаллыда бердәм дәүләт имтиханын түбән күрсәткечләргә биргән өчен берничә мәктәп директорын эштән алырга тәкъдим итәләр. Шәһәр җитәкчелеге алар белән килешүне озайтудан баш тарта. Бу хакта дүшәмбе көнне шәһәр мэры Наил Мәгъдиев хәбәр итте. Әлегә мәсьәләдә уртак фикер юк, берәүләр гаепне кадрлардан эзләсә, икенчеләр гомумән белем бирү системасыннан күрә. В таком вопросе не стоит, скажем так, горячиться. Уйланылмаган карарлар кабул итеп, БДИны директор эшчәнлеге белән генә бәйләп карарга ярамый. Килеп чыккан хәлне Мәгариф һәм фән министрлыгы җентекләп өйрәнер, ачыклык кертеп, ниндидер җавап бирерләр дип уйлыйм. Ярый, директорны эштән алдылар ди, аңа карап БДИ күрсәткечләре артачакмы? Мәсьәлә анда түгел бит. Казанның Мамадыш тракты һәм Натан Рахлин урамы киселешендә транспорт хәрәкәтен үзгәрткәннән соң очы-кырые күренмәгән бөкелер хасил була. Юхи дип белдергәнчә, яңа схема юлны бушатырга һәм автомобильләр агымын җайлау өчен эшләнде. Хәтта ялгышы борылучыларга беренче вакытта штрафта салмаска вәгъдә иттеләр. Тик әлеге яңалыкны машина йөртүчеләр төрлечә кабул итә. Юлдагы вазгыятьне Руслан Хөснетдинов бәйләп кайтты. Кичке сәгать 6 Мамадыш трактында автомобильләр бөкедә интегә. Машина йөртүчеләр бу хәлне кисештә кинәт үзгәргән кагыйдәләргә сылтый. Әгәр элек светофор Рахлин урамына сулга борылырга рөхсәт итсә, хәзер уң якка тар юлга керергә кирәк. Шуннан яшел утны көтеп Мамадыш трактын аркылы узарга. Игә кайтуга авыр хәзер. Без шундый хәл килеп чыкты. Безгә плюс бу, безгә хәзер прямо барганда, просто сул якка борылганда, стрелка менә монда килеп басалар, менә монда бу дигән бүләткә. Безгә невозможно было выезжать. Иногда вот здесь постоянно авария. Менә безгә плюс. Киттем давай. Загруженность больше стала в этом кармане именно. Тик күпчелек машина йөртүчеләр өчен әле үзгәрешләр бөтенләй көтелмәгән булып чыга. Күпләр элеккеге гадәт буенча сул якка баса һәм светофорга килеп җиткәч кенә уңга борылырга кирәклеге ачыклана. Кичке сәгатьләрдә хәрәкәт итүчеләр өчен мәхшәр башлана. Шуңа да бөкеләрдән тәмам туйган халык үзенең зарын халык контроленә дә юллый. Светофорда сул якка борылырга рөхсәт ителгән укны кайтаруны 400-гә якын кеше сорый. Светлая долина трак-комплексы проекты буенча бу 21 йортка 20 мең кеше дигән сүз. Әле моңа Константиновка бистәсендә яшәүчеләрнең бер өлеше дә өстәлә. Сез бөтен
машиналарының шушы утраучык аша үтүен телисезме? Укны кайтарыгыз һәм Константиновка кирү өлешендә светофорның яшел уты узаграк янсын. Башта җомга көнлегенә бөкеләрдә утыра идек. Хәзер көн сайын укны кайтарыгыз. Ләкин автомобиль йөртүчеләр арасында бу яңалыкны шатланып кабул итүчеләр дә битараф калучылар да бар. Сегодня вот я в пробке, я не знаю, мне кажется так же. Юхидә әйтүләренчә, Мамадыш трактындагы бу яңалык машиналар тоткарлыксыз уза алсын өчен эшләнә, чөнки хәзер сулга борыла торган автомобильләр хәрәкәтне тоткарламый. Элек светофор алар өчен нибары 25 секунд янса, хәзер 45 секундка кадәр озынайтыла. Ремонтка кергәнче Мамадышский тракт с учетом того, что раньше был аварийный участок, рассматривать мероприятия по улучшению дорожно-транспортной обстановки, изменению организации дорожного движения. Бүгенге без мониторинг алып барабыз ул юлның. Ул светофорлар буенча режимны үзгәртергә тиешләр. Юхиди машина йөртүчеләрнең мәнфәгатен кайгыртып эшли. Шулай да мондагы юл хәрәкәтен контрольгә алу һәм халыкка ярдәм итүдә комачау итмәс иде. Экипаж Мамадыш трактында бүген үк булачак дип вәгъдә иттеләр безгә. Әлбәттә, монда заманча юл шишелеше кирәк. Ул кайчанда булса төзелерме? Казан башкарма комитеты безгә монда шишелеш каралган дип җавап бирде. Әмма бүгенге көндә аны төзү турында әлегә карар кабул ителмәгән. Руслан Судиан, Данил Филатов, Владимир Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Ишек алдына кире юлын каплап куйганнар, хәтта янгын сүндерү, ашыгыш ярдәм күрсәтү машиналары да кире алмый. Казанның Декабристлар урамында яшәүчеләр безгә шундый моңзар белән ярдәм сорап шалтыратты. Ни өчен юлны каплаганнар һәм бу законлымы? Гөлүсә Исмәгыйлова мәсьәләгә ачыклык кертергә тырышты. Җавап тордылар, без уйладык аны беренне гына дип. Вакытлы шат дип уйлаган идек. Казанның Декабристлар урамы. Фиргат Амирханов 83-нче йорт төзелгәннән бирле монда яши. Күрше йорт белән ике арадагы юл гомер-гомергә ачык булды ди. Бер айлык кына аны ябып куеп, күптән түгел бордюр барлыкка килгәч, мәхшәр башлана. Зур машиналар керә, пожарный машиналар керә алмый. Без шуңа бик каршы. Магазинда бар зур гына, алданга килә зур машиналар. Алар шул ниләрдән узып чыга алмыйлар. Без барында да ике йорт арасындагы зур кибеткә азык-төлек китерделәр. Тут машина натыкана. Очень сложно ездить. Чынлап та, ике йорт арасындагы юлны япсак та, Декабристлар урамына параллель булган Юго-Западныйдан яңа юл ачтык дип җавап бирделәр безгә район хакимиятеннән. Юлны каплап куюның сәбәбе шунда, бу йорт яныннан җылылык үткәрү торбасы уза. Ул билгеле бер тирәнлектә урнашырга тиеш. Бу җылылык белән тәэмин итү челтәреннән саклану урыны һәм монда машина белән кирү тыела. Хәзерге вакытта ишек алдына башка яклардан йөрергә мөмкин. Тик халыкны мондый җавап канәгатьләндерми. Идарәче компания бу сагасын таптыялар. Юлны кабат ачтырмакчылар. Не всегда везде получается сделать то. Һәр вакытта да халык теләгәнчә генә эшләп бетереп булмый, шул таләпләр үзгәреп тора ел саен. Әйтик, хәзер кайбер төр җылылык үткәргечләре өстенә асфальт бөтенләй түшәлергә тиеш түгел. Здесь был пожар, горела по чесноку вытяжка. С той стороны даже спецтехника не могла проехать. Кыймат торады. Монда блок торады. Капланган иде. Монда кешеләргә җәяүле кешеләргә чыгып йөри ала иде. Бу мисаллар хакимият ачкан яңа юлның ни дәрәҗәдә уңайсыз булганлыгын үзләре үк дәлилли. Әниләрнең дә урамга чыккан балалар өчен котлары алынып тора. Малыш сейчас в таком возрасте, то что он выбегает. Инде үз аягы белән йөргән сабыйларын да коляскага утыртып йөртергә мәҗбүрләр. Декабристлар урамның 85-нче йортның ишек алды, 83-нче йортның ишек алдына караганда сизелерлек кимрәк һәм биредә хәлләр алай куркыныч та түгел кебек. Тик бу беренче карашка гына. Монда балалар бакчасы урнашкан. Аннары ишек алдыннан чыкканда юл сизелерлек тарая. Әле монда көндез машиналар аз. Кич белән крүчләр чыгучыларны яки чыгучылар крүчләрне уздырмый сугышып беткән очраклар була. Бигрәк тә чүп түгү машинасы килсә. Инде чүплек янында башка автотранспортның тезелеп туруы бу башка сюжетның темасы. Гөлүсә Исмәгыйлова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Вакыт аркасында зур бәхәс. Бүген арбитраж суд Росагрокорпорация җәмгыяте белән контракт төзелеш фирмасы арасындагы низакка нукта куйды. Мәхкәмәгә бирүче каршы якны оешманың абруена һәм намусына топ төшерүдә гаепли. Дәва нигезлеме? Рәмзилә Гафиятуллин дәвам итә. Низакка шушы Биектау районындагы карьер сәбәпче. Таш чыгару белән биредә Росагрокорпорация җәмгыяте шөгыльләнә. Техника хезмәте күрсәтер өчен 2017 елда алар контракт төзелеш компаниясе белән килешү төзи, әмма ярты елдан аны үзәргә дә туры килә. Сәбәбен эшне тиешенчә башкармау белән аңлаталар. Нәтиҗәдә карьер хуҗасы киремен югалта. Матди зыян өчен компенсация сорыйлар. Аларның таләбен суд та канәгатьләндерә. Карар нигезендә хәзер контракт Госагрокорпорациягә 29 миллион сум акча тиеш. Әмма аларның да таш чыгаручыларга үз дәгъва
балары. Дәүләт органнарыннан карьерны тикшерүне сорыйлар. Законлымы, юкмы янәсе? Данные действия ответчика направлены на дестабилизацию нашей работы, направлены на то, чтобы не исполнять принятое судом решение суда о взыскании с него довольно-таки большой суммы, порядка 29 миллионов рублей. Росагрокорпорация җитәкчесе сүзләренчә, нахакка яла ягалар. Үзара бәхәс киң җәмәгатьчелеккә билгеле булгач, оешманың абруен саклап, кабат контрактны судка бирә. Яңгыраган сүзләрнең дөреслеккә туры килү-килмәвен тикшерер өчен лингвистик экспертиза үткәрүне сорый. Является ли сведения? Таратылган мәгълүмат безнең абруй һәм намусыбызга тап төшермиме? Экспертларның фикерен беләсе килә. Утырышка 3нче якта чакырылган иде. Эчке эшләр министрлыгы һәм Россельхознадзордан белгечләр. По обращению места контракта в отношении общества Росагрокорпорации ни одного административного дела не возбуждено. Якларны тыңлаганнан соң суд дәгъваны нигезсез дип тапты. Суд. Документлар белән танышканнан соң суд закон бузу очрагы юк дигән нәтиҗә чыгарды. Без бу фикер белән тулысынча килешәбез. Будем обжаловать. Будем обжаловать. Кыскасы, эш әле дәвамлы булырга охшаган. Контракт ширкәте үз чиратында карьера эше буенча тагын да тирәнрәк казырга җыена. Рәмзилә Гафиятуллина, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Сез хәбәрдар программасын карыйсыз салдагы минутларда. Августта узачак World Skills дөнья чемпионатында мода технологиясы компетенциясында кем чыгыш ясаячак? Чыннан да бик тырышкыз. Һаман эшли, бер дә жал итми. Нигә аңа кайвакыт йоклап калса да сүз әйтмиләр? Гөлүсә Исмәгыйлова белешеп кайтты. 100 ел элеккегене 100 ел киләчәккә. Бу әле эксперименталь проекты. 19 гасыр ахыры 20 гасыр башы киләрен цифрлаштырдылар. Татар музыкасының ничек заманчалаштырылганын Рания Абдрахманова күреп кайтты. Узган ел Төркиядә 6 миллион Россияле ял иткәне, быел бу сан күбрәк булачак дип белдерде Төркиянең Казандагы генераль консулы Әхмәт Садыйк Дыган. Матбугат конференциясен ул үзенең вазифасыннан китүе турында игълан итү өчен махсус җыйды. Алмашка килүченең исеме сентябрь башында билгеле булачак, исегезгә төшерәбез. Әхмәт Садыйк Дыган Төркиянең Казандагы генераль консулы вазифаларын 2018 елның 15 гыйнварыннан башкарды. Татарстан белән Төркия арасындагы хезмәттәшлек күп еллар буена дәвам итә. 2018 елны ике ил арасындагы товар әйләнеше 314 миллион доллар тәшкил итте. Farklı bölgelerinde görme imkanım da oldu. Минем Казандагы вакаләтләремнең вакыты тәмам берничә атнадан кире Төркиягә кайтам. Миңа Казан бик ошады, бар яктан да алга киткән шәһәр. Миннән соң килгән генераль консулларның да Татарстан һәм Төркия арасындагы мөнәсәбәтләр үсешенә дә үз өлешләрен кертер дип ышанам. Ни өчен Әнкара үз дипломатын Татарстаннан кире кайтарды? Төркиянең Казандагы генераль консулының китү сәбәпләре турында Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Татарстанның җәйге лагерьларын яңарыш көтә. Узган ел республикада 3 елга исәпләнгән капиталь ремонт программасы кабул ителде. Аның күләме 7 миллиард сум. Диварлар буяп, идән алыштырып кына калмыйлар инде бүген. Бүгенге көндә балаларның күпчелеге җәйне совет чорындагы шартларда үткәрә әлбәттә. Бу аларга ошыймы, юкмы? Алия Хәйретдинова кызыксынды. Монда көн сайын чиста булырга тиеш. 11 яшьлек Эмиль пөхтә итеп җыелган урын җирендә шкафын да күрсәтә. Экран спорт лагерендә беренче тапкыр булса да аңлый. Монда күнегүләр белән беррәттән баланың тәрбияле булуына да игътибар зур. Лагерь бик ошый, әйбәт ашаталар, тренировкалар, күбрәк занимация итә башладым. Без балаларга кебестә ашап пешерәбез. Свежий кебестәдән, свежий бәрәңгедән. Лагерда аш-су осталарының эш көне иртәнге 4-тә башлана. Балалар тәлинкәләрне ялтыратып калдырамында. Әле ашарга истәп тә сорап алалар. Без чөнки балаларны бик яратабыз, шуңа күрә тәмле була ризыкларыбыз безнең. Монда дзюдо, футбол, җиңел атлетика сөючеләр, күнегүләрдә егетләр генә түгел, нәфис кызлар да шыныга. Режим прекрасный. Көн тәртибе уңайлы монда. Душка гына кайвакыт өлгереп җитеп булмый. Кеше күп бит, чират җыела. Әлегә монда 280 бала, җәй буена 1000-нән артык малай һәм кыз сәламәтлеген ныгытачак. Күнегүләрдән соң шайханып чыгар өчен менә дигән вакыт малайлар һәм кызлар өчен 18 кран эшли. Хәзер тикшереп карыйбыз, җылы су бар микән? Бар. Биредә совет чорыннан калган мирас балаларга соңгы җәен хезмәт итә. Алда капиталь ремонт. Яңарышны республиканың барлык лагерьлары көтә. Бу эшкә 7 миллиард сум бүленгән. Уже в следующем
году. Киләсе елда ук яңа заманча корпусларга керербез дип көтәбез. Гагарин лагерінің исеме җисеменә туры килә дип әйтеп булмый. Космос белән монда бары тик җырлар һәм квестлар бәйле. Барысы да якындагы 2 елда капремонттан соң үзгәрергә тиеш. Төзелешкә, лагерьлар ремонтына битараф караш турында сүз дә булырга мөмкин түгел. Эшкә керешкәнче балаларның нәрсә белән шөгыльләнәчәген уйлап куябыз. Казанда 14 муниципаль лагерь эшли, аларның уртача яше ярты гасырдан узган инде һәм алар барысы да президент программасына кергән. Алия Хәйретдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Әтисе машина йөртүче, әнисе пешекче, үзе исә дөнья чемпионы булырга хыяллана. Алдагы сюжетыбыз герое WorldSkills дөнья чемпионатында катнашучы Эвелина Алтунян турында. Максатчан тырыш кыз белән Гөлүсә Исмәгыйлова да сөйләшеп кайтты. Син моны бу яктан тегеп ал. Син моны бик ире аласың. 4 яшыннан тегергә өйрәнә ул. Беренче укытучысы Дәванисе булган. Нәкъ менә аның кул машинасында бөтен курчакларын, псиләрен киендерә. Соңрак үзенә, әнисенә, дус кызларына тегә башлый. Хәзер исә бөтен дөньяны шаккаттырмакчы. Хәер, бу инде аның беренче генә йылдызлы сәгате түгел. Венгриядәге Евроскиллста Эвелина бронза алган була, маҗаралар аша узып. Мы хотели произвести достаточно... Без анда экспертларны гаҗәпләндерергә булдык. Тәкъдим итү чарасына бер хезмәт урынына эшне алып бардык. Баш эксперт әйтә, мин сезгә бер генә манекен бирә алам бит ди. Кыз аптырап калмый, бер плащын үзе киеп тә куя. Икенчесенә илгиш сырый, нәтиҗәдә бронза медаль. Гомумән бернинди авырлыкларга бирешми. Аның бит киләчәктә данлыклы модельер булып үз эшен ачасы бар. Киләчәккә ышанычны нәкъ менә WorldSkills арттырган. Моңа кадәр еллар дәвамында алган белемнәрен диңгездәге тамчы гына булган ди. Точно надо любить свою профессию. Иң мөһиме үз һөнәреңне бик нык яратырга кирәк. Шуннан башка бер нәрсә дә барып чыкмаячак. Моннан тыш максатчан, тырыш, киеренке халәткә бирешмәү. Чемпионат мине буларның барысына да өйрәтте. Сүз уңаеннан камера алдында да Эвелина үзен иркен тота. Һәм бу психологлар эше генә түгел ди аның тренеры. Үзе шундый үҗәт һәм тырыш, кирәк вакытта көн тынышларга риза. Шуңа хәтта дәресләргә йоклап калса да сүз әйтмиләр. Йоклап калганы булмадымы? Була инде, була. Теге без аңгар бик күп внимание бирмибез. Эшлибез дә эшлибез. Ачуланмыйсызмы? Юк, ачуланырга, нишләп ачуланырга эшли бит ул. Көненә 9 сәгать, айлар буе энә җипкә тибәлеп утыру җиңел түгел әлбәттә. Чемпионатта пәлтә һәм итәк тигеп күрсәтәчәк ул. 43 көн калды. Җиңүгә нибары бер адым. Гөлүсә Исмәгыйлова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. 100 ел элек язылган көйләрне саклап калып буламы? Бүген Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында узган гасыр башы татар көйләрен цифрга күчерделәр. Бу зәңгәр күз, Карурман кебек җырлар. Эш барышын Рания Абдрахманов күзәтте. Әлеге музыкаль тартманы ачуга әкияткә эләккән кебек. Бер тимер тәлинкә кул белән борырга һәм татар көйләре диңгезенә чумасың. Бездә саклана, хәзер мәйтем, 300 дә тәлинкә саклана, бездә 600 язма бу пластинкаларга яздырды. Бу тәлинкәләрне сәгать остасы ярдәмчесе Гыйләҗетдин Сәйфуллин дигән кеше ясаган. Үзлектән өйрәнеп махсус танок булдырган. Менә ул тимер тәлинкәләр менә шушындый кыяфәттә аларның иң элеккегесе 19-нчы гасырга карый. Күргәнегезчә, бу ягы шыма, бу ягында тимер тишекләр бар. Һәм шушы тимер телчекләргә эләккәннән соң музыка барлыкка килә дә. Бүген яшь музыкантлар әлеге мәдәни мирасны мәңгеләштерә. Көйләрне берничә тапкыр ишетүгә үк аларны цифрга күчерергә кирәк дигән уй килә. Менә мондый язмалар, алар 20нчы гасыр башы татар музыкасы һәм әдәбиятының тамыры, башлангычы дип айтарга була. Һәм менә шундый проектлар аша безнең буын яшьләр, Тукайлар, Әмирханнар заманасының мелодияларын, рухын, тарихын өйрәнергә шундый безнең өчен ишек ачыла. Музыкантлар көйләрне җыентык итеп чыгарырга уйлый. Анда тәүге язмаларда заманча эшкәртелгән иске көйләр дә урналачак. Алар арасындагы аерманы я булмаса охшашлыкны тыңлап анализлап булачак. Шуңа күрә икенче яктан бу әле әзрәк эксперименталь проекты. Көйләрнең кайберләрен 30 август республика көнендә узачак Тат Культфест фестивалендә дә ишетергә мөмкин булачак. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Сәнгатькә охшаш спорт түрі бүген Казанда академик ишу буенча финал ярышлары узды. Ишкәкле спорт төрләре буенча 9-нчы Бөтен Россия спартакиадасында 19 яшькәчә кыз һәм егетләр катнаша. Карелия, Крым, Мәскәү, Санкт-Петербург һәм Татарстан. Ярышларда Россиянең 22 өлкәсеннән 400-гә якын спортчы көчнәшә. Кечкенә дә төшкенә кыз һәм егетләр белән Раилә Вәлиуллина күреште.
Академик ишу бик жеңіл спорт түрі деп уйласағыз, бик нык ялышасыз. Отырдың да, йөздің да кеттің түгел. Әлі старт алдынан да спортчылар айрым әзірлік үтә һәм бу 52 килограммлы кимәне суга утырту белән генә бетми. Сначала выносим весла. Иң элек ишкәкләрне алып килеп беркетергә кирәк. Бу вакытта беребез көймәне тотып тора. Иң мөһиме утырганда капланмаска, көймәгә баланс саклап бергә утырабыз. Кузгалуга исә төп авырлык аякларга төшәде спортчылар. Ялгызда порлап һәм дүртәүдә йөзәләр. Одиночка ты. Ялгызың булганда бар нәрсәне үзеңә контрольдә тотарга кирәк. Команда белән йөзгәндә бар көч бердәмлектә. Академик ишу үзе бер сәнгать, музыка һәм бию белән охшаш әлеге спорт түрендә тизлек, темп һәм такт зур роль уйный. Начиная от самого старта. Старттан ук спортчылар билгеле бер темп сакларга тиеш. Урталыкта тигезлек саклау кирәк. Финишка якынайганда исә старттагы кебек темп белән йөзү мөһим. Россиянең 22 өлкәсеннән 400-гә якын катнашучы араларында гүзәл затлар да бар. 17 года я вот езжу. Ярышларда инде 2017 елдан бирле катнашам. Академик ишүгә бабам алып килде. Әлеге спорт төре чит җирләрне, башка өлкәләрне күрергә мөмкинлек бирә. 200 метрдан финиш тренерлар хисләрен яшерә алмый. Спортсмен был из Саратовской области. Суда безнең Саратов егете иде. Финиш алдыннан ялгышлыкларын төзәтергә тырыштым. Ишеткәндерме, юкмы белмим. Без тренерлар гадәттә тынычланыр өчен шулай кычкырабыз. Татарстанлылар да калышмый. Узган ел республика ишкәкчеләре Россия чемпионатында 8 медаль яулады. Яшьләрдә калышмаска исәпли. Безгә эшләргә кирәк. Ана результат була. Күнекмәләр залыннан соңгы чыксаң, финишка беренче килерсең ди спортчылар. Әзерлек нәтиҗәләре ярышта күренә. Рөле Вәлиуллина, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Симфоник оркестр, баян һәм фортепиано тавышы ачык һавада. Алабугада халыкара дәрәҗәдәге пианист Борис Березовскийның музыка фестивале бара. 5 көн дәвамында дөнья күләм танылган классик музыка йолдызлары чыгыш ясаячак. Фестивальнең никадәр зур булуы катнашучыларның саны буенча да аңлашыла. Алабугада 200-дан артык артист чыгыш ясый. Фольклор музыка, джаз, чит ил классикасы, заманча көйләр, гомумән җәйге кичләр фестивале оештыручылары кунакларга бай программа әзерләгән. Ачык һавадагы концертлар 14 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Кремльдә джаз кичләре башланды. Туп сараендагы ачык сәхнә танылган артистлар карамагына күчә. Бүген сәхнәнең төп йолдызы Куин Дево, Американың джаз йолдызы һәм гитарда уйнаучысы, Казанга, Россиягә зур гастрольләре кысаларында тукталды. Гомумән әйтсәк, джаз кичләре 2 ай, төгәлрәге 7 атна дәвам итәчәк. 7 зур концерт дигән сүз Казан халкына джазның төп стильләре белән бер рәттән үзенчәлекле композицияләрдә тәкъдим ителә. Америка Кушма Штатлары, Германия, Россия башкаручылары һәм иҗат коллективлары катнашачак. В этом году мы... Быел без билгеле бер юнәлеш һәм стильгә туры килә торган концерт көннәре оештырачакбыз. Мейнстрим, босса-нова, фанк, джаз-рок, әлбәттә ИСМ юнәлешендәге музыка да яңгыраячак. Без Казанга үзебезнең музыка белән уртаклашырга килдек. Соул һәм R&B стилендә уйныйбыз. Тамашачыга бик ошар һәм алар хәтта биерләр дип тә өметләнәм. Чыгарышыбызны спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафинин дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Фәнис. Казанда 2нче тапкыр судагы спорт төрләре буенча дөнья чемпионаты үтәргә мөмкин. Безнең студентлар университетта медальләр белән шатландырып тора. Шулай КамАЗ мастер командасында ефәк юлында сынатмый. Спортта бу һәм башка яңалыклар турында кыскана рекламадан соң бездән аерылмагыз. Казан 2025 елда судагы спорт төрләре буенча дөнья чемпионатын кабул итәргә дәгъва кыла. Россия һәм Казан тарафыннан әзерләнгән гариза Көньяк Кореяда узарга тиешле ярышларда тәкъдим ителәчәк. Халыкара ярышны кабул итәргә тиешле шәһәрләр 21 июльдә игълан ителәчәк. Татарстан спорт министры Владимир Леонов белдергәнчә, мондый чара күпләрдә кызыксыну уята. Исегезгә төшәбез, су спорты төрләре буенча дөнья чемпионаты Казанда 2015 елда оештырылган иде һәм ул вакыйга тарихта иң яхшысы дип танылды. Җәйге университетта чыгыш ясаучы Татарстан спортчылары көн сайын судагы спорт төрләрендә медальләр яулауын дәвам итә. Республика вәкиле 4 тапкыр призорга күтәрелде. Студентлар арасындагы ярышлар бу атна ахырында төгәлләнә.
Безнең спортчыларның нәкъ судагы ярышларда күп медаль яулавы әлеге төрнең үзенчәлеге белән аңлатыла. Бассейнда берничә төрле дистанциядә бер спортчылар чыгыш ясап уңышларга ирешә. Татарстан егете Егор Куимов алтын һәм көмешле булды. Тагын бер якташыбыз Григорий Тарасевич 4 медаль иясе. Была достаточно напряженная борьба, плыл на победу. Бик кискен ярыш булды. Җиңү яулыйм дип ездем. Үземнең нәтиҗәмнән канәгатьмен. Безнең спортчыларга көч-куәт биреп, һәр чак янәшәдә булган өчен җанатарларга да рәхмәт әйтәсем килә. Җәйге универсиада Татарстанлар исәбендә 2 алтын, 3 көмеш һәм 4 бронза медаль булар. Берсе дә очраклыгына җиңү түгел, тырышлык һәм зур хезмәт нәтиҗәсе. Сегодня выступление на 800 было намного лучше, чем... Бүген 800 метрга йөзү башка ярышларга караганда күпкә җиңелрәк булды. Бу минем иң яхшы нәтиҗәм. Мине шулай югары дәрәҗәдә универсиадага әзерләгәннәр өчен остазыма зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Су тубы уеннарында да безнең спортчыларга зур өметләр баглыйлар. Халыкара студентлар уеннары 14 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Ефәкюлы ралли рейдында да ярыш кискенләшә бара. Татарстан һәм Россиянын яклаучы КамАЗ Мастер командасы 5нче этапта җиңүен бәйрәм итте. Андрей Каргинов җитәкчелегендәге КамАЗ финишка беренче килеп җитә. Ул 337 чакрым катлаулы юлны 2 сәгать 45 минут 28 секундта үткән. Антон Шибалов экипажы икенче нәтиҗә күрсәтте. Гомуми исәпләр буенча йөк автомобильләре арасында Беларусь экипажы Сергей Вязович лидерлыкны саклап килә. Ефәкюлы ралли 16 июльдә Кытайда төгәлләнәчәк. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Даниэл Мастер яңа акция элан итә. Июль айында шкаф купыга заказ бирсәгез, комод бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта алмашынучан болытлы һава. Температура 20 градус. Җомга көнне циклон тәэсирендә явым-төшемнәр арта. Төньяк көнчыгыш районнарда көндезге сәгатьләрдә коеп яңгыр яву көтелә. Татарстанның төньягы Әгерҗе Менделя-Менделеевскида явым-төшемле һәм салкынча булачак. Киләсе атнада антициклон тәэсирендә көн кояшлы һәм җылы була дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта температура 1 градуска төшә, көчле җил тына. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә төнлә дә көндез дә яңгыр явачак, 20 градуска кадәр җылы. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта болытлы һәм яңгырлы һава көтелә. Әгәр дә күңел күтәренке булса, һава торышы бер кайчан да начар булмый ди халык әйтемнәрендә. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Пациентов с жалобами на боль в спине часто направляют к хирургу. Мне уже удаляли грыжу позвоночника, и снова все повторяется. Спина болит, еле хожу, снова направляют на операцию. Что делать? В медцентре «Доктор Ост» передовая технология лечения вместо операции. Уникальный робот помогает вернуть искривленный позвоночник в норму. Грыжа начинает самостоятельно втягиваться на место, освобождая пережатые нерв и сосуды. Боль уходит, возвращается легкость движений. Баш калабыз Казанда көндезге сәгатьләрдә яңгыр явачак. Температура 21 градуска кадәр. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 75%. Җирнең магнит кырытыныч. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Дәйсан Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.